исәнмесез? Юаннар көзгесе сәхифәсендә менә шушындый калын юан гәзитләр турында сөйлибез. Алар атнага бер чыга һәм аларның бит саны да 24 бит була һәм истәлеге дә шактый саллы була инде мондый саннарда. Татар гәзитләрендә чыннан да шаккатыргыч әйберләр, сенсациялар буламы, юкмы? Хәзер бит сенсациясыз тапшыру булса, ул телевизорны карамыйлар. Гәзитне дә шаккатырмаса укымыйлар. Татар гәзите гадәттә журналлар дөрес, тәрбияле, мәдәни әйберләр генә сөйли. Шулай булды һәм шулай булып кала да инде ул. Ләкин барыбер мин махсус тикшереп карадым, шаккатыргыч әйберләр безнең милли гәзитләребездә да тулып ята. Шәчләрне үрә торгыза торган фактлар бар. Мәсәлән, Мәдәни җомганың соңгы санында Исхакый музеенда янгын чыгу турында. Сентябрь уртасында Яуширмә авылындагы Исхакый музеенең ихатасы янып киткән. Менә шушы пожар вакытында зур куркыныч музейның үзенә дә янаган. Вакыт Имамовның шул турыдагы мәкаләсендә гомумән әдәбият классигы, милләтебезнең юлбашчысы Исхакыйга мөнәсәбәт турында фикерләр әйтелә һәм фактлар китерә. Чыннан да музейның ачылганына ничә ел хәзер ул нинди хәлгә, аяныч хәлгә төшкән. Шушы Яуширмә авылында инде ничәмә ел Сабантуй да булмый. Хәтта Систай районында да 10 еллап Сабантуй бөтенләй үткәрелми һәм музейга мөнәсәбәт, музейның хәтта ремонтына бирелгән 35 миллион акчаны да һаман да кулланмау турында. Ничек инде бу? Татар милләтенең иң горур, иң бөек шәхесе, милләтебезне яшәтә торган һәм милләтебезнең дәүләтчелеге турында кайгырткан Исхакый, әгәр дә сәясәтче буларак ошамаса, ул чын әдәби классик һәм дөнья күләмендәге фикер иясе Исхакыйның туган җирендә, Систай районында, Яуширмә авылында кешедән ялырлык хәлләр булып ята икән һәм шушы музей янып китә язган. Бу турыда Тукай бүләге лауреаты Олпат кеше Вахит Имамов үзе язган. Чыннан да тыныч калып булмый, бу бер теге абзар янугына турында сүз бармый. Шул ук санда башкорт дәүләтчелеге өчен көрәшкән Зәки Вәлидигә ачык хатның 17 елда басылып чыкканын, Нәбиулла Кадыровның хатын басканнар. Бу хикмәтле, кулыгызга төшерсәгез, әлбәттә укыгыз, чөнки шул вакытта әле татар белән башкортлар бүленмәгән вакытта шундый бәхәсләр булган инде. Зәки Вәлидигә тәнкыйть ишеттереп, айрылмыйк, яки анда каршы куймыйк һәм дәүләтчелек мәсьәләсендә татардан да читкә борылма дигән өндәмә бирелгән. Белгән зыялы кешеләр өчен бу кызыклы. Инде менә 3нче санда утта янган җидегән дигән мәкалә басылып бара. Бу Рәмзи Вәлиевның китабынан алына. Беләсезме, чыннан да тынычланып булмый 30нчы елларда анда Хәсән Туфаннар, Нәкый Исәнбәтләр һәм башка шундый әдәбият классиклары буласы кешеләрне җавапка тарттырып, аларны тәнкыйтьләп, аларны дошман ясап һәм алар ниндидер контрреволюцион троцкистлы оешма оештырган дип гаепләү тарихы тасвирлана. Белегез, җидегәнчелек дигән термин һәм әдәбият тарихы һәм милләт тарихында булган бу вакыйга, ягъни 37нче елдагы хәлләрнең 30нчы елда башлануы турында белергә кирәк һәм моны белү сезне дә шаккатыр дип уйлыйм. Татарстан яшьләре газетасында бер кызык кына язма бар. Ул Фуат Галимуллинның хатирәләре. Педагогия институтында булган хәлләр турында сөйли ул татарча сөйләшкәннәр җыелышларда. Менә шунда Ременников, Буньков, Михеева кебек зыялыларның урыс милләтеннән булган, яһүд милләтеннән булган, бәлки укытучыларның татарча белүе һәм татар телендә сөйләшмәгез дип кычкырган бер ханымга каршы татарча сөйләшкән урыс галимнәренең чыгыш ясап, үзләре нәзакәтле итеп татарча сөйләү турында искә ала Фуат Галимуллин. Бу актуаль тема. Хәзер безнең милләттәшләребез, татарлар үзләре мәдәни урында татарча сөйләшәләрме? Һәм аларга чыдап торалармы? Шәһри Казан газетасын күп цитата бирмим, анда кызыклы мәкаләләр бар, ләкин милләт турында дигәннән мин помидор сатып китап чыгарган дигән язмага игътибар иттем. Камил Рамазанов дигән
кеше үзенең әнисе турында китап язарга теләгән, менә зыялылыкны, хыятны үскә куйган кешеләр була һәм мине бу да шаккатыра, шатландырып, гаҗәпләндерә. Безнең газетта һәр вакытта анда сенсационга дәгъва иткән язмалар була, кайбер вакытта радиодан алып бастырган була. Бу санда 39-нчы санда Солнце мәктәбендә татар телендә чәчәк аса дигән мәкаләгә 8-нче биттәге игътибар итәм. Әсән Гараева исемле татар теле укытучысы шушы мәктәп турында сөйли. Ничек инде Казандагы урыс мәктәбендә татар телен, татар предметін һәм аны укытучыларын яклаган шул Павел Шмаков бар. Әле ул Мәскәүдә югары судта судлашып йөри татар теле өчен. Татарлар түгел, яки татар фамилиялы булган маңкортлар түгел. Павел Шмаков һәм шушы мәктәпнең укытучылары көрәшәләр, яшиләр, милләтебез шунда яши. Бу чыннан да гаҗәпләндерә, шатландыра. Ватаным Татарстан газетасына килгәндә бу юлы мин шулай ук анда карап торуга сенсацион мәкаләләр булмаса да, Искәндәр Гыйләҗевнең юбилее уңайыннан чыгылган тагы бер мәкаләгә игътибар итәм һәм бер дә шаккатырмый торган, ләкин ни өчендер зур әһәмияткә ия булган Искәндәрнең фикерен сезгә ишеттерәсем килә. Телне, гореф-гадәтне, милли горурлыкны саклау татарга бәйле дип әйтә ул. Моны бернинди Русиядә оештыра яки тыя алмый. Әйе, без бит Русия яки федераль үзе буа дибез, яки бетерә дибез. Бетерми. Татар үзе горур, үз көченә ышана, үзен ихтирам итә торган халык булса, ул сакланачак. Шул ук Ватаным Татарстан газетасында яңа гына Казанда булган премьера Сөембикә операсы турында мәкалә бар. Премьера көнне Татарстан президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән бергә барып, шушы операны караган һәм бу вакыйга тарихта калачак диелгән. Ни өчен ахырга калдырып шушы вакыйгага зур игътибар итәм мин? Бу премьера, бу спектакль шулкадәр зур резонанс тапты. Шулкадәр кызыклы һәм тирән истәлекле, мәгънәле вакыйга, тамаша, бу ел вакыйгасы дип әйтергә була. Безнең матбугат эшләренә караганда бу бер газет кенә әле Ватаным Татарстан, ләкин менә сез карагыз интернеттагы мәкаләләрне. Татарчада бар, русчада бар. 2 көн эчендә бәхәсләр кулланды. Мин интернеттан җыеп алып, шушы опера турында 60 битлек мәкалә таптым. 2 көн эчендә чыккан. Монда сәнгать ягыннан операны мактыйлар, таныйлар, хәтта ул тарихи яктан тәңгәл килмәсә дә ярый диләр, ләкин Сөембикә образы, аның тоткан урыны һәм Сөембикәгә мөнәсәбәт, Казанны алганнан соң булган хәлләр, алынганнан соң булган хәлләр шул кадәр бәхәсле, шул кадәр шаккатыргыч икән анда. Сөембикә ничә тапкыр кияүгә чыккан. Аның сөяркәсе булган микәни шулай. Һәм аның опера вакытында шушы аның сөяркәсе кышчакны асып куялар сәхнәгә. Һәм әлбәттә артистларның уйнавы, режиссерның куюы, сценографияның, сәхнә әсәренең бизәлеше шул кадәр шаккатыргыч. Шуңа күрә бу көннәрдә беләсезме, татарга сирәк куялатыган әйбер опера, ләкин операның шул кадәр сенсация булуын, шул кадәр рухи тормыш өчен ниндидер шундый яхшы мәгънәсендә бомба булуын игътибар итәм. Менә шушы вакыйгаларны сез газетадан булмаса, интернет сәхифәсеннән булса да таба аласыз. Төрле интернет ресурсларында, русчада, татарчада, Сөембикә турында, музыка турында, тарих турында каршылыклы бәхәсле фикерләр булды. Бу инде барбыр милләтебезнең тормышының күренеше дип санала. Шуның белән хәзергә сау булыгыз.